Кулларында Россия һәм Татарстан әлемнәре, күңелләрендә зур шатлык һәм горурлык хисләре. КамАЗ-Мастер командасын Мәскәүнең Домодедово аэропортында җанатарлар шулай каршы ала. Скажу честно, когда увидел, и мы все увидели российские флаги. Россия әлемнәрен күргәч йөрәккә җылы керде, туган якны сагындык. 2 атна дәвам иткән узышларда безнең өчен җан атканыгыз өчен рәхмәт. Сез командага көч өстәп тордыгыз, рухи ярдәмегез бик сизелде. Дакар ралли халыкара ярышларында КамАЗ-Мастер командасы инде 19-нчы мәртәбә беренчелекне яулый. Бу егетләрнең бәхәссез осталыгы да, чаллы техникасына дөньяда тиңнәр булмауның да дәлиле. Быел КамАЗ-Мастер ярышларга 4 машина белән бара, экипажның 4-се дә беренче урыннарда. Кулларында лаеклы алтын бедуин. Аны яулау җиңел булмады, ди Дакар ярышларының инде 2 чемпионы Дмитрий Сотников. В этом году усложнили. Быел маршрут та катлаулырак иде. Аның белән танышу вакытыда киметелде. Юлдан читкә тайпылу очраклары күп булды, әмма без йөреп чыктык. Көндәшләр безне юл күрсәтүче махсус җиһазлары бар дип гаепләп тә маташты, әмма без намуслы ярыштык. Ярышларның беренче көненнән үк КамАЗ-Мастер командасы көндәшләрне артта калдыра. Иң катлаулысы әлеге нәтиҗәне саклап калу була. Мәсәлән, 9-нчы этапның 160 чакрымында беренче һәм 16-нчы экипажны нибары 10 минут аерып тора иде. Ә 11-нче этапта Дмитрий Сотников кым калкулыгында батып кала. Аңа Эдуард Николаев ярдәмгә килә. Нәтиҗәдә үзе 2-нче урында. Әмма бу мөһим түгел, ди автоузышчы. В этом году мы повторили. Быел без 2011 ел җиңүен кабатладык. Ул елны да 4 йөк машинабыз финишка 1-нче, 2-нче, 3-нче һәм 4-нче булып килделәр. КамАЗда эшләүче барлык кешеләргә рәхмәт. Ел буе алар безгә яңа автомобильләр әзерләй. Аларны юлда сыныйбыз. Бу җиңү зур бер команданың тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Быел КамАЗ-Мастер командасының 2 экипажы яңа гына конвейердан төшкән К5 буынындагы йөк машиналарында көч сынашты. Ярыш алдыннан аларны Чаллыда карлы полигонда гына сынап өлгерәләр. Шуңа да карамастан, нәкъ менә шушы машиналар беренче 2 урынны яулый. Мәскәүдән туган яклары Чаллыга, Бегеш аэропортында КамАЗ-Мастер командасын тугры җанатарлар каршы ала. Алмаз Музафаров, мәсәлән, бер ярышны да карамый калмый. Команда КамАЗ-Мастер өчен нык горурланып торам. Бу инде безнең шәһәребезнең бер зур горурлыгы булып тора. Ипитыс һәм Татарстандагы гадәт буенча чәк-чәк белән каршы алдылар. С волнением. Ярышларны зур дулкынлану белән күзәтеп бардык. Быел алар шактый киеренке булды. Команда безне җиңүләргә ияләндерде инде. Бу бөтен Россия спорты өчен зур җиңү. Бегеш аэропортына узышчыларның туганнары, якыннары җыелды. Күпчелеге КамАЗ билгеләре төшерелгән киемнәрдән, кайберләре алтын бедуинны фотога төшереп калырга тырыша. Килограмм 8. Здорово привезти победу сюда, в Татарстан, на наш завод. Для нас это было очень важно, поэтому и это наша общая победа. Туган ягында егетләр әлегә ял итә, киләсе елга чираттагы Дакар. Ул да безнең команда өчен шундый ук шатлыклы һәм җиңүле булыр дип ышанабыз. Айгөл Бәдретдинова, Динә Газалиева, Гөлнара Миңнеханова, Дмитрий Шилов, Александр Ярашов, Александр Лихачев. Яңа гасыр каналы.